Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Benim spektakllerde ул катнашты, мин язган әсәрләрне ул сәхнәдән укыды. Зәйлеләр якташыбыз Наил Дунаевны искә алды. Аның вафатына 1 ел тулды. Районда халыклар бердәмлеге көненә багышланган чаралар уза. Мәктәп укучыларының көзге каникуллары дәвам итә. Зәйлеләр якташыбыз Галиәскәр Камал театры артисты, Россиянең атказанган артисты Наил Дунаевны искә алдылар. Аның вафатына 30 октябрьдә 1 ел булды. Чарада бергә хезмәт иткән сәхнәдәшләре, якыннары, район җитәкчелеге катнашты. Энергетик мәдәният сараенда узган кичәдән безнең репортаж. Экранда ул уйнаган спектакльләрдән үзүкләр күрсәтелә, сәхнәдән аны искә алып җылы сүзләр яңгырый. Якташыбыз театр артисты Наил Дунаевны искә алу чарасы шундый мизгелләр белән башланды. Чарага килгән кунакларны район башлыгы сәламләде. Инде бүгенге истәлекле очрашуыбызны барыбыз өчен дә файдалы һәм нәтиҗәле булсын дигән теләктә башлап җибәрик. Биредә яңгыраячак хатирәләр, һәрбер чыгыш мәрхүмнең рухына дуга булып барып ирешсен хәерле сәгатьтә. Рәхмәт дуслар. Искә алу чарасына артистның озак еллар бергә хезмәт иткән сәхнәдәшләре, Камал театры артистлары да килгән. Наил Дунаевның улы, гаиләсе, туганнары исеменнән кичәне оештыручы район җитәкчелегенә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Мы с семьей всегда будем помнить вот эту встречу памяти об отце. А сейчас хотелось бы еще раз пожелать и сказать большое спасибо всем организаторам этой встречи. Бигзур рахмат сезгә. Аның таланты һәм улы җанлы шәхес булуы тамашачыларны һәрвакыт җәлеп итте. Сәхнәдә башкарган рольләре 100дән артык. Аның һәр образының тормышчан булуы, табигыйлыгы белән аерылып тора иде. Актерлык хезмәте белән бергә Наил Дунаев театр өчен пьесаларда иҗат иткән. Рабит Батулла белән алар бер мәктәптә белем алганнар. Без бер мәктәптә укыдык. Бер училищеда укыдык Мәскәүдә. 2 ел мин артист булып эшләдем, шуны Дунаев белән бергә. Аннан соң тагын да минем спектакльләрдә ул катнашты, мин язган әсәрләрне ул сәхнәдән укыды. Без гаилә дусты идек, без һәр яңа җылны бергә үткәрәдек. Мин аның чәчен ала идем, ул минем чәчне ала иде. Гел кисәгә акча җыелып барды, шуннан җигүли алдык. Искә алу чарасы җырлы биюле чыгышлар, Наил Дунаев турында җылы истәлекләр белән үрелеп барды. Һәр вакыт көләч йөзле, ягымлы карашлы якташыбыз безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Адилия Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. 4 ноябрь илебездә халыклар бердәмлеге көне буларак уздырыла. Шул уңайдан Зәйдә чаралар башланды. Район мәдәният йортында әлеге датаны бәйрәм концерты белән билгеләп үттеләр. Сәхнәдә милли киемнәрдән балалар чыгыш ясый, төрле халык уен коралларыннан көйләр яңгырый. 4 ноябрь уңаеннан район мәдәният йортында узган концерт халыклар дуслыгын, бердәмлеген күрсәтте. Бию, җыр коллективлары чыгышлары чарага ямстады. Каенкай балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, 1нче мәктәп укучылары да тамашачыны таң калдырды. Гитарачылар чыгышында үз иттеләр. Сөмбелә вокал ансамбле, Җиләк Крәшен фольклор ансамбле үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Бәйрәм концерты район үзешчәннәренең иң якты номерлары белән дәвам итте. Тамашачыларга онытылмаслык мизгелләр бүләк итте. Контракт нигезендә хәрби хезмәт сайлаучыларга хәзер өстенлекләр күбрәк. Аларга нинди түләүләр каралган, районда килешү буенча хезмәтне сайлаучылар белән эш ничек оештырылган. Бу хакта без район хәрби комиссарыннан белештек. Районда контракт буенча хезмәткә җыю оешкан төстә бара. Бу елда Зәйдән 100дән артык ир-ат килешү төзегән. Хәзер Татарстан контрактчылары яңа түләү 305 мең сум күләмендә акча алачаклар. Указом Раисы Республики Татарстан выплачивается 305 тысяч рублей гражданам, заключившим контракт
после 31 августа 2023 года. Хәзерге вакытта республика буенча контракт төзүчеләргә мобилизация буенча чакырылып, килешү нигезендә калучыларга түләүләр системасы 605 мең сумны тәшкил итә. Алар Россия оборона министрлыгыннан 195 мең сум, Татарстанның ДАСАФ оешмасы С категориялы машина тутаныклыгы булганнарга өстәмә 105 мең сум акча бирә. Республика рәисе тарафыннан 305 мең сум күләмендә түләү каралган. Также ДАСАФ Республики Татарстан выплачивается 105 тысяч рублей тем гражданам, которые имеют профессиональную категорию водительского удостоверения, категория С. Контракт буенча хәрби хезмәт хакында тулырак мәгълүматны район хәрби комиссариатыннан белергә мөмкин. Мәктәп укучыларының көзге каникуллары дәвам итә. Әти-әниләре эштә булганда көнне ничек уздырырга, нәрсә эшләргә дип аптыраучылар өчен мәктәп яны лагере ярдәм итә. Бу каникулда шәһәрнең 2 мәктәбендә лагерь эшләде. Балалар ялы хакында тулырак киләсе видео язмада. 6-нчы мәктәпнең Акчарлак лагерына йөрүче балаларның һәр иртәсе зарядка ясаудан башлана. Мәктәптә генә түгел, кызыклы экскурсияләр, ачык һавада уеннар, китапханә, кинотеатрга да йөриләр. Педагоглар да укучыларның һәр көнен файдалы һәм мавыктыргыч итеп уздырырга тырыша. Балаларның ялы бик файдалы һәм бик мавыктыргыч үтә. Балаларга ошый, ашау бик тәмле. Төрледән төрле меню, көн сайын яңа меню кулланалар. Көне буена төзелгән режимда ялыктырмый аларны җыр бию, күңел ачу һәммәсе дә бар монда. Кайнар ризык белән 2 тапкыр туклану оештырылган. Балалар ялын кызыклы үткәрүдә үзәк китапхана хезмәткәрләре дә катнаша. Мы с мальчиками играем в футбол, играем в телефоны, и нам очень хорошо играть быть в этом лагере. Мне нравится в этом лагере. Тут иногда проходят всякие экскурсии, нужно прибегать первыми и сделать всякие задания. Мәктәп яны лагере 4 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Берәүләр көзге каникулларын мәктәп яны лагерында уздырса, икенчеләр төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнеп вакытларын үткәрә. Иске Зей бистәсендәге яшьләр үзәгеннән балалар өзелми. Биредәге түгәрәкләр эшчәнлеген без дә күреп кайттык. То есть вместе держи вот так. Рамка, да? Вот так и двигай вместе. Иске Зейдәге яшьләр үзәгенең буш торганы юк, бигрәк тә балаларның каникул чорында биредә җанлылык. Агач белән эшләү түгәрәген укучылар аеруча үз итә. Агач эшенә кызыксыну уяту өчен үз эшенә бар күңелен биргән укытучы да булу кирәк бит. Җитәкчеләре Юрий Никарыснов шундыйлардан. Түгәрәккә малайлар гына түгел, кызлар да бик теләп йөри. Биредә шулай ук кызлар өчен оста куллар түгәрәге эшли. Җитәкчеләре Валентина Семенова белән кулланылмаган әйберләргә икенче сулыш өреп, матурлык ясыйлар. Гади генә җептән дә оригиналь эшләнмәләр әзерләгәннәр. Без кызлар белән күп нәрсәләр ясыйбыз. Дежуттан ясыйбыз, җипләрдән ясыйбыз, природный материалдан төрле әйберләр. Өйне бизәр өчен шундый әйберләр ясыйбыз. Ларны өйне бизәргә була. Шулай кулланырга була, әйберләр дә сауытлар, мәсәлән, менә сауытлар да әйбер салырга була. Үзәктә укучылар өчен туризм түгәрәге дә оештырылган. Биредә малайлар, кызлар үзләрен туризмның күп төрендә сынап карый. Тауга менәргә, шул ук вакытта компас белән эшләргә, палатка төзергә дә өйрәнәләр. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Район газеталарына 2024 елның 1 ярты еллыгы өчен язылу бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, Зей фоклары һәм Новый Зей басмаларына язылыгыз. Район газеталарына язылу кампаниясе тәмамланырга 2 ай вакыт калып бара. Бүгенге көндә бу эшнең иң кызган чагы. Исегезгә төшерәбез, газетага почта бүлегендә генә түгел, редакциянең үзенә дә килеп языла алырга мөмкин. Бу күпкә арзанрак булачак. Язылу бәясе почта аша 906 сум 42 тиен, редакциядән алучылар өчен 550 сум. Барыгызны да район газеталарына язылырга чакырам. Бу безнең бердән-бер матбугат басмалары, аларны ничек булса да саклап калып, үстерергә. Редакция хезмәткәрләре дә читтә калмый, район халкын газетага яздыру өстендә актив эш алып бара.
Biz инде актив төстә һәр ярты ел сайын газетабызны алдыручыларга, аны яратып укучыларга бик рәхмәтле. Шулай ук инде яшьрәкләр үзләренең әтиәниләренә яки туганнарына безнең газетабызны бүләк итеп тә яздыра алалар. Газетаны күп еллар дәвамында яратып укучы актив язылучылары да бар. Алар булганда басма матбугат югалмас дигән ышаныч туа. Район газеталарын инде зәйдә яши башлаганнан бирле алдырабыз, семьябыз белән яратып укыйбыз. Татарчасында, русчасында язмаларга килгәндә инде Һәр җомгада район газетасы йортыгызга кунак булып килсен, сезне рухи яктан баетсын. Бүгенге катлаулы заманда бу аеруча мөһим. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Районда халыклар бердәмлеге көне төрле чаралар белән узачак. 4 ноябрь иртәнге сәгать 7-дә энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда авыл хуҗалыгы ярминкәсе оештырыла. Сәгать 8-дә бәйрәм концерты башланачак. Бию җыр коллективлары чыгышлары булыр дип көтелә. Шулай ук хәрби-патриотик клуб вәкилләре күргәзмә оештырачак. Зәйлеләрне күркәм бәйрәм чарасына көтеп калабыз. Бу атнага шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зэ яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, бәйрәм яллары файдалы үтсен.